Сәлам, дустым! Сине тагын бер кызык шөгыльгә өйрәтим әле. Уйнаганда, мәсәлән, качышлы уйнаганда, кемнедер аерып алу кыенлаша. Бу вакытта сиңа санамышлар ярдәмгә килер. Мин сиңа бүген санамышлар өйрәтәм. Җитез генә кабатла һәм үзең санап кара. Беренче санамыш. Әлчи, бәлчи, әни күлмәк үлчи, чәүкә чыпчык, син кат бу чык. Икенче санамыш. Бер, ике, өч, сиңа көч. Син моннан күч. Бер, ике, өч, әнә теге якка күч. Өченчесе. Җепсез орчык, чәүкә, чыпчык, кара балчык, син кал, бу чык. Тагы бер санамыш, кемнедер сайламыш. Яле, бу юлы кемгә чыга? Син дә җетрәк санап кара. Каенда карга, имәндә чыпчык, җирдә елан, һавада кош. Бар, син, оч! Инде дусларың күп булса, менә бу санамышны тәкъдим итәм сиңа. Әйдә, минем белән кабатла. Гөр, гөр, гөлдергү, гөрләр күгәрчендер бу. Кар, кар, каргалар, шыгырдаган арбалар. Торык, торык, торналар, тау башында юргалар. Чүт, чүт, сандугач, тәрәзәдә карлыгач. Чырык-чырык, чыпчык, тәрәзәдән очып чык. Санарга өйрәндең. Хәзер инде уенда да тәртип урнашыр. Һәркем саналыр. Уңышлар, дустым. Иң остасы бул. Санамыш бел.